Хәтәр бүре йорт хайваны түгел. Кеше алып бир, шуңа шатлансын. Леди турында түгелдер бит. Юк, леди гаепле түгел, ул беркемгә дә тимәде. Яшьләр татар телендә бик күп сөйләшми һәм бик күп яшьләр белмиләр татар телен. Ә менә бу сериал белән русча әйткәндә озвучка бик кирәкле эш дип уйлыйм, чөнки яшьләр бөтенесе интернетта хәзер яши һәм интернет аша кеше яңалыклар ала. Мин бу сериалны яратам, ул миңа бик ошый. Анда бик көчле драматургия, бик кызыклы һәм бик әйбәт актерлар да. Безнең творческая команда булгач, миңа бик рәхәт. Һәм инде теге Станиславский әйткәндә сверхцель безнең татар телен күтәрү. Bir кинофильмны тәрҗемә итәр өчен кимендә 100 мең тирәсе кирәк. Бу акча китә аренда студии, звукорежиссер, режиссерлар, артистлар һәм тәрҗемә итүчеләрнең эшенә. Шуннан соң анардан башка тагы акча кирәк правалар өчен. Но, естественно, ожидать от них каких-то финансовых поддержки, это бессмысленно, потому что, почему? Потому что просящих очень много, а денег очень мало. Менә әйтегез, ничек без менә үзебезнең проектыбыз белән шушы сферага килеп керик. Минкульт безгә нәрсә белән ярдәм итә ала, ярдәм итәм дип әйтә. Кешенең әйтәм тәнкыйтьләп отыру җиңел ул, безнең эшләү җәсәрәк. Нишлә белмим әйтәм, татарча беләм дә шикелле дигәндә, мин яздым бер заман. Булай тик берничә тәнкыйть язмадым, әйтәм, мин катнашасым килә, татарчаны әйтәм беләм, шулай дип яздым да, шунда мин белән контактка керделәр. Мин үзем тәрҗемәчегә укыйм. Икенче югары белем буларак, бездә ул техник тәрҗемә, ләкин мин менә сериалны тәрҗемә иткәндә без әле укымыйдык, тәрҗемә юрист. Мин менә безгә әле укый башладылар тәрҗемә юрист, ничек булырга тиеш. Шуннан мин ничектер менә кызыксынып киттем дә сиңа әйткәндә. Әгәр дә татарчада хит шундан теле начар булсын, ләкин әгәр дә кеше аны караса, без мәсәлән ничек мин үзем утырам контакт группаларда иске татар сүзләрен кертә торган мәсәлән. Бездә кулланылмый торган татар сүзләрен үзендә аптырап утырам. Ничек бу сүзләрне хәзер кертергә? Менә әгәр дә без шу сериалга ниндидер кызыксыну ятсак, biz ул сүзләрне кертә алырбыз. Чөнки мәсәлән, беләп карагыз, ниндидер тулы бер сезон чыкты да, икенче сезонның башында ниндидер борынгы сүз килеп керде. Аны булай үзе кулланмыйлар. Ләкин сериал үзе кызыклы булса, берәр ниндидер аудитория тулса, ул аудитория кемдер ул башкаларга сорар. Нинди сүз соң бу дияр. Икенче бер кеше ул сүзне белер дә әйтер. Шулай итеп татар телен тагын да алга китеребез дип белим, алабыз дип белим мин.